Тапшыруга килгән алдагы ике котлау сәламен без Новоспасск бистәсенә юллыйбыз. Бүген үзенең матур юбилейлы туган көнен Иске Кулатка бистәсендә туып үскән хөрмәтле милләттәшебез Фатхуллина Әлфия Камил кызы каршылый. Матур гомер тантанасы белән ихластан аны әнисе Гөлсинә Шыкуровна, Новоспасскидан энесе Рафаэль тормыш иптәше Зөлфия балалары белән котлап иң җылы теләкләрен җиткерәләр. Нәкъ 40 ел элек безнең сөенешебез, шатлыгыбыз булып, гаиләбезгә бәхет истәп, татлы алмабыз кызыбыз Әлфия туган иде. Бик акыллы, тыйнак бала булып үсеп, ул мәктәптә дә гел 5ле билгеләренә генә укыды. Үз теләге белән белемен Ульяновск авыл хуҗалыгы академиясында алуны дәвам итте һәм аны да уңышлы килеш тәмамлый алды. Бүгенге көндә үз гаиләсе белән Новоспасск бистәсендә гомер кичерә. Тормыш иптәше, киявебез Рамил Шәүкәт улы белән 2 кыз бала тәрбияләп үстерәләр. Балаларына үрнәк әни һәм әти булып яшиләр. Әлфиян сайлаган һөнәренә тугрылыклы калып, бүген дә Новоспасскиның пенсион фондында баш бухгалтер булып хезмәт итә. Үзенә йөкләгән вазифаларны яратып, намуслы килеш, җиренә җиткереп, гаделлек белән үтәп килә. Шуңа күрә дә аның сурәте Ульяновск өлкәсе пенсион фондының почет тактасына эленгән. Кадерле кызым, яраткан апам, чын күңелдән матур, юбилейлы туган көнең белән тәбрик итәбез. Шушы матур юбилееңда син үзең дә шатланып туя алмый торгансыңдыр. Гаиләң тату, эшеңдә җитәрлек биеклек алдың. Дус туганнарын яратып хөрмәтли, ә без синнән башка үз тормышыбызны күз алдына да китерә алмыйбыз. Теләгебез балам бер генә, парлы канат кагып, картлык көннәреңә иреш, ярат һәм яратыл алдада. Без сине бик сөябез. Кызым, хәтеремдә синең бар җиһанга тәүге тапкыр аваз салган көн. Ул көн миңа шатлык, куанычлы, матур мизгелләргә тулган көн. Син бәхетем, синең өчен кызым сәламәтлек, тәүфыйк телим мин. Тормышыңда бар теләккә ирешеп, иң бәхетле булып яшә син. Кызлы әни бәхет шия диләр. Хакыйкать бу сүзләр, килешәм. Гомер буе балам диеп дәшеп, тирә-юньгә бәхет өләшәм. Әле ярый, апам диеп дәшәр, яннарымда минем кешем бар. Бераз гына күрми торсам сине тормышларым апам гаять тар. Ешрак күрешеп, аралашып торыйк. Шул бәхете ошбу дөньяның. Саулык исәнлектә сөенеп яшә, тәмен сизеп кырган ояңның. Хөрмәтле Әлфия Камиловна, матур гомер тантанагыз котлы булсын. Бәхетле булып алда да гомер кичерегез. Әлеге җыр сезнең өчен яңгырый. Һәркемгә бирелгән төрле язмыш, бар гомердә икән Ходайдан. Бала диеп җан атулар, шул кадерле икән ул кайдан. Күкрәгемә кушып яратымчы, бәхетле бул балакаем кызым. Теләп, күктән сорап алган, син минем сүнмәс өмет йолдызым. Күкрәгемә кушып яратымчы, бәхетле бул балакаем кызым. Теләп, күктән сорап алган, син минем сүнмәс өмет йолдызым. Сиңа карап мин кыланамын, ак болыттай керсез күңелең. Яманлыктан айыр яхшылыкны, изге булсын барыр юлың синең. Күкрәгемә кушып яратымчы, бәхетле булып балакаем кызым. Күктән сорап алган, син минем сүнмәс
бул язмыш мәрхәмәтле. Язмыш юлларында адаштырып, йөрәккәен итмә җәрәхәтле. Күкрәгемә кушып яратымчы, бәхетле бул балакаем кызым. Теләк теләп күктән сорап алган, син минем сүнмәс өмет йолдызым. Күкрәгемә кушып яратымчы, бәхетле бул балакаем кызым. Теләк теләп күктән сорап алган, син минем сүнмәс өмет йолдызым. Теләк теләп күктән сорап алган, син минем сүнмәс өмет йолдызым. Син минем сүнмәс өмет йолдызым. Бәхетле бул кызым йолдызым. Әлфия Камил кызы Фатхуллинаны юбилейлы туган көне белән чын күңелдән бүген Яңа Терешка авылыннан кайнанасы Сурия Шабановна, кайнатасы Шәүкәт Абдрәшитович, Новоспасск бистәсеннән кайнапасы Гөлия Шәүкәтовна Батраева, уллары Эльвир һәм Тимур да котлап иң җылы теләкләрен җиткерәләр. 15 ел элек Сөлектәй нишкә, Шәшкәдә гүзәл булган киленебез, олы гаиләбезнең бер әгъзасы булып ишегебез ачты. Улыбыз Рамилне һәм безне дә шиксез бәхетле итеп, татлы алмаларыбыз Алиночка белән Дилярочканы бүләк итте. Бездән читтә яшәсәләр дә алар мөмкинлекләре чыккан саен кунакка кайтып, бар эшебездә дә олы ярдәмчеләребез булып торалар. Әлфиябезне киленебез дип атый да алмыйбыз. Ул безнең үзебезнең 3нче балабыз төсле бик якын безгә. Кулларыннан аның гөлләр коела дияргә кирәк. Өендә пөхтәлек, балалары караган, ире канәгать. Өстәвенә җаваплы, җитди эшендә дә бик тырышып эшләп, гел рәхмәт һәм почет грамоталарына ия булып тора. Безгә карата да балабыз бик мәрхәмәтле. Әти, әни дип кенә эндәшә. Тормышта төрле хәлләр була тора. Әмма бер генә кыен мизгелдә дә балабыз безгә авыр сүз әйтеп, җаныбыз өшеткәне юк. Ягымлы карашы белән, җылы сүзе белән дә дәвалый ала төсле. Шундый тәүфыйклы баласын тәрбияләгән кодагыйга да олы рәхмәтебез бүген. Әлфиябез, рөхсәт ит сине матур юбилеең белән котлап, чиксез шатлык бәхетләр, олы тау кадәр исәнлек теләргә. Гаиләгезгә шит ят сүзе, начар күзе кертмәгез. Бер-берегезне яратып, яратышып алда да яшәгез. Киләчәктә балалар игелеге татырга сиңа насыплар булсын. Килен диеп тел борылмый, сиңа кызым дәшәргә. Күңелләргә бик хуш килдең, тату язды яшәргә. Балабыз бәхетле булгач, без дә бәхетле булдык. Синең килеп төшүеңә гаилә буларак тулдык. Оныклар да үсеп җитә, сезнең арттан атлыйлар. Бар хәрәкәт, холык белән сезне бит кабатлыйлар. Гаилә учагыгыз дерли, бусы синең тырышлык. Яратылып яшәүләрең иреңнең олы булышлык. Теләгебез, бәйрәмеңгә ак кошларда яшәгез. Бар җиргә дә өлгерегез, яшеннәрдә яшнәгез. Хөрмәтле Әлфия Камиловна, юбилеегыз хөрмәтенә Әнвәр Нургалиев башкаруында «Бәхет сере» дип исемләнгән матур җыр яңгырый. Кабул итеп алыгыз. Бәхет ачкычларын табу, тормышның зур мәгънәсе.
aşk işkinde şollarinde mehavetnin iyesi üzülüp yarattıları sevip can attıları şoldur bu dünyalardan bəxtli bulurları üzülüp yarattıları sevip can attıları şoldur bu dünyalardan bəxtli bulurları İki yağımdan ferişten Etiyenin bulsan Dostuğanlar yanda bulur Yerdem kullarım susar Üzülüp yarattıları Sevip can attıları Şoldur bu dünyalardan Bəxtli bulurları Üzülüp yarattıları Sevip can attıları Şoldur bu dünyalardan Bəxtli bulurları Бәхеттер ул хәтта дустым Bu dünyada yaşavlar Min yaratan min bəxtli Deyip günde dəşülər Üzülüp yarattıları Sevip can attıları Şoldur bu dünyalardan Bəxtli bu